Моннан күп еллар элек, узган гасырның 50 нче елларында менә шушы нигездә туып һәм аннан соң инде шушы урамнарда уйнап үскән Әлфинур апа күп еллар узгач, илкүләм, илкүләм генә дә түгел, хәтта дөньякүләм татар дәвәнисе булырмы дип һич кенә дә башына китермәгәндер әле. Узган гасырның 70 нче елларында Урта Балтай авылы мәдәният йорты директоры булып эшләгән Әсхәт абый Хантимиров сүзләренә караганда, бүген инде бөтен татар дөньясына танылган дәвәни Әлфинур апа үзешчән сәнгатьтә сабый чактан ук катнаша башлый. Клубта килеп, рәхәтләнеп ул ни, нәрсә уйныйбыз, нишлибез, тагы нәрсәләр яңалыклар бар, нәрсә эшлибез дип әйтеп, уйнап йөри торган кыз иде ул. Мин үз-үземне белгәннән бирле шушы театр дөньясы нилектән бик якын дисәң, менә минем әти дә, әни дә, әти дә бит заманында Хәлилне уйнаган булган, җырлаган. Урта Балтай элек-электән бик зыялы һәм сәнгатьне яратучы авыл була. Шуңа күрә дә аларны тирә-юньнәр кәгазь башмаклар дип йөртәләр дә инде. Узган гасырның 60 нчы елларында ук инде авыл мәдәният йортының үзешчән театры халык коллективы дигән исемгә лаек була. Кем кемне уйный, шул хәтле менә теләк белән янып, аннан соң без бит әле аны үзебезнең клубта уйнаганнан соң, аны бер-ике мәртәбә уйнала инде ул сорап. Һәр бәйрәмгә зур спектакльләр әзерләнә һәм инде әйе, авылларга, күрше авылларга чыгып, тирә-яктагы авылларга тракторлар белән төялеп китәбез. Балтайлылар тамашачыларга гади һәм җиңел куелышлы спектакльләр генә түгел, ә Галиябану, Татар хатыны ниләр күрми, Асылъяр кебек татар драматургиясе классиклары әсәрләрен дә куялар. Төп рольләрдә, Әлфинур Хисамова. Ул менә уенда оста уйнаучы гына түгел, оста өйрәтүче дә. Ул шулкадәр матур рольләрне башкара. Үзенчә, менә үзенчә режиссер булган инде ул вакытта безнең өчен. Без суфлерсыз эшли башладык. Театрларны, спектакльләрне. Әйе, ятлап, һәркем үзенең ролен ятлый, һәркем үзенең киемен үзе кайгырта. Үзешчән сәнгатьтә катнашучылар алар үзләре артист та, декорация ясаучы да, күлмәк тегүче дә бит әле. Күлмәкләрне Мәрьям тегә инде. Бер заманны кибеткә кайткан материал. Яшел җирлектә ак ромашка чәчәге шикелле чәчәкле материал. Ул тиз генә беткән. Моны Мәрьям күргәндә, әйдә, кызлар, ди, менә Шул материалдан күлмәк тегәбез дә, биибез шуның белән. Без инде хәзер күлмәклек менә ике кызга җитми калды. Миләүшә белән без киттек Югары Балтайга, чаршауга теккәннәр икән, алып материалны, аларның чаршавын алып, Мәрьям тиз арада күлмәкләр тегеп. Аннары Игезәкләр дигән бер спектакльне куйдык әле. Шунда үзебезгә күлмәк тектек. Мушкеля, ул вакытта мушкалар модада иде. Материал табып, шул материалдан ике пар күлмәк тектек үзебез билен өзеп. Монарга, әлбәттә, үзебез генә түгел, Мәрьям апабыз бар әле безнең. Ул чакта материаллар бик дефицит. Ак простыналардан, кара искергән чалбарлардан жилетлар ясыйдыр идек. Булачак артист 1974 нче елда әти-әнисенә дә әйтмичән, Казан театр училищесына укырга керә. Без аның артист булуына ышана идек. Аның әле укырга кергәнен дә бик хәтерлим. Казанга барып, Әнисенә әйтмичә генә укырга кереп кайтып, аннан соң әнисе белгәч, әнисе ачуланды инде. Театр училищесы Әлфинур апаны һөнәрле генә түгел, ә гаиләле дә итә. Ул биредә булачак ире Зәйтүн Яркәевне дә очрата. Германиядә служить итеп кайткан кызлар йөриләр инде, о, армиядән кайткан егет дип сөйләнеп, әйтеп инде, шулай иттереп инде теге бик була бит шундый арада инде бик теге нитеп Әлфинурның Аның характеры да шулай, ул һәрбер кеше белән шулай үз итеп, якын итеп туганнарча сөйләшә име. Мин инде үзенең бер күптәнге дусты, танышы кебек шулай сөйләшеп киттек, киттек тә инде. Ну, шулай укып бетердек бергә һәм өйләнешеп, Минзәлә театрына киттек. Гади генә бер авылның гади генә бер гаиләсеннән чыккан, илебезнең баш дәү әнисе Әлфинур апа, ул үзенең ике баласына хөрмәтле ана булса, дүрт оныгына якын һәм сөекле дәү әни дә бит әле. Татарның баш дәү әнисе әле безне озак еллар матур күчтәнәчләр белән сыйласын. Аны телевизордан күргәннән соң барып алып кочаклап аласыларым килә минем. Кара әле, бу кеше бу тормышта чын үзен тапты дип уйлыйм мин. Менә ул безнең белән эшләгән вакытта үзе дә, тормышта да, хәтта менә телевизордан караганда да, дәү әнине караганда да күчтәнәчне ул үзе булып тора. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин.